Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин, Айзилә Батырханова. Бүген 17 август, чаршамбы көн. Тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда телекраннар каршында утыручы һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп кала. Алдан ук шуны искәртеп әйтә алам, бүген тапшыруыбызны караучылар чыннан да көн дәвамында яхшы кәефтә булачак. Чөнки кунагыбыз һәр кемне елмаерга мәҗбүр итә. Ул артык мәхәббәт, киң колачлы, иң мөһиме төрле. Ул Татарстанның ат казанган артисты Фәнис Җиһанша. Фәнис абый, сәнмесез? Сәлам, Айзилә, сәлам, хәерле көн, хөрмәтле телевизор экраннары артында утыручы тамашачыларыбыз. Сезне якыннан белгән, сезнең белән аралашкан һәр бер кеше, әлбәттә, бик яхшы белә. Сез һәр вакыт күтәренке рухта, һәр кем белән шаярып, елмаеп сөйләшәсез. Гомумән Фәнис Җиһаншаның аның моңсуланган чаклары бик аз буладыр. Менә тамашачыларыбызга киңәш форматында әйтегез әле. Яхшы кәефнең сире нәрсәдә? Иртән иртүк көнегезне нәрсәдән башлыйсыз? Мин хәзер бу сорауга җавап бирә башласам, үземне бер авылдагы мәчеттәге имам хатип итеп сизә башлармын дип куркам. Чөнки чынлап та иртә белән ничек менә көнне башлап җибәрәсең, ничек аяк атлыйсың, уң аяктан име, әбиләр әйтмешли, ул шулай дәвам итәчәк. Чөнки минем башыма сеңеп калган, адәм баласы йоклаганда шайтан аның баш өстенә 3 тиен тинәп куярмын дигән. Беренчесе аның иртә белән күз ачып, Аллага шөкер, уяндым дип әйтелгәч шишелер, бисмиллахны әйтеп тәһарәт алгач икенчесе шишелер, һәм инде 1-2 рәкъәт нәфил намазы укыгач, яисә иртәнге намазны укыгач, өченчесе шишелер дип әйтәләр. Менә мин шушы кануннар буенча яшәргә тырышам. Чынлап та бүген без иртә белән уянгач кич ничек булып бетәсен белмибез. Шуңа күрә кешеләргә күпме җылылык бирәсең, күпме аларга энергия бирәсең, шул энергияң сиңа бит инде ул кире кайта, һәм мин аның 100% төгәллегенә ышандым, инандым. Бик дөрес сүзләр, чынлап та һәр көнгә шөкранә кылып, шулай итеп уянырга кирәк, бик дөрес сүзләр. Фәнис Җиһаншаны бүген эфирыбызга чакыруыбыз ул тик томалдан түгел, чөнки 2022 елгы юбилярлар арасында Фәнис Җиһанша да бар. Күптән түгел сезнең бик матур гомер бәйрәмегез 50 яшьлек юбилейгыз узып китте. Татарстан дәүләт телевидениесе бик күп санлы тамашачылар исеменнән сезне әлеге матур бәйрәмегез белән котлый. Сезгә озын гомер, нык сәламәтлек һәм әлбәттә иҗатта зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, Айзилә, рәхмәт, хөрмәтле ТРК телевидениесе хезмәткәрләре, чынлап та форсаттан файдаланып, миңа килгән бик күп шушындый котлау сүзләре, мәхәббәтле теләкләр язган барлык тамашачыларыма да рәхмәтләремне җиткезәсем килә. Менә бүгенге интервьюга әзерләнгәндә минем кулыма менә бу китап-альбом килеп эләкте. Һәм чынлап та менә бу китапны кулына алган һәр укучы Фәнис Җиһанша белән янәшә барып, аның гомер баскычыннан атлый дисәк, бер дә ялгыш булмас. Менә балачак турында, истәлекләр турында укып китсәк, бик кызык фактка тукталдык. 1972 елда Канада хоккейчылары белән Советлар Союзы командасы арасында Монреальда матч уза. Һәм ул безнең файдага 7-3 исәбе белән тәмамлана. Менә шул гол авазлары астында беренче бала һәм онык булып, Татарстанның Әтнә районы шифаханәсендә мин дөньяга аваз салганмын дип әйтелә әлеге истәлектә. Фәнис абый, сезнең әтиегез дә, әнигез дә иҗат кешеләре түгел. Театрга мәхәббәт һәм инде артист булу хыялы гомумән ничек туды ул? Миңа калса шул барыбер гаиләдән башлангандыр дип уйлыйм. Мин аны башлагычы, чөнки Әтнә районы ул үзле кызыл балчык анда. Анда теге безнең көньяктагы районнардагы кебек кара балчыкка таяк тыгып куйсаң да үсеп китмиләр. Ул кызыл балчыкның үзлеге шуннан гыйбарәт, ул үзенә дымны җыя, күп итеп җыя һәм кирәк вакытта гына, исте вакытта гына ул аны әкренәп үсентеләргә бирә. Менә Әтнә районы да шулай үзенә җыя кебек ул бөтен Татарстаннан, бөтен милләтебезгә хас булган шушы рухи сугарылышны үзенә ала. Минем әти-әнием мәсәлән, аларның кич белән мәктәптән әни укытучы булып эшлидер, химия һәм биология укытучысы, әти комбайнда эшлидер. Эшләре беткәннән соң идәге бусагага утырып, шакмаклы дәфтәрне ачып, шул шакмаклы дәфтәрдәге язган язуларны ятлап утырулары гаҗәпләндерәдер. Мин уйлыйдыр инде мәктәптә укучылар гына шулай дәфтәрне ачып ише хәзерлиләр дип бактың исә,
өлкәннәр дә хәзерле икән. Нинди иш икән дип сорагач, улым, бу безнең атлый торган сүзебез. Кич белән без шушында спектакль уйныйбыз, шушы авылга барып. Спектакль нинди сүз ул? Аны ничек уйныйлар? Ул минем өчен бик зур сер иде. Чөнки алар үзләре белән алып йөрмәделәр. Мин инде авызымны турсайтып ишектән карап каладыр идем. Без ул вакытта инде Арча районы Курсапишмак авылында яши идек. Һәм менә шул иске сандыктан чыккан күлмәкләрне, мәктәптә эшләнгән хезмәт дәресендә читәннәрне күтәреп алар күрше авылга чыгып китәләр. Бу минем өчен ниндидер бер шундый зур сораулы сәяхәт булып торадыр. Инде мәктәпкә укырга кергәч, минем инде укытучылар әкренләп менә шулай рольләр бирә башлагач аңладым. Минем әти-әниләр менә шушы артист һөнәренең бер өлешен алып барганнар икән дип. Укытучы бит инде үзе дә артист кебек. Балалар алдына чыга. Комбайнда да әтинең комбайнер җитәкчесе булып эшләгәндә дә артистланырга туры килде. Чөнки бункерлар ашлык белән тулгач, машиналардан чират тезелә, машиналарга чират тезелә. Бункерны тизрәк бушатырга кирәк, машиналар җитми. Шуңа күрә мин инде бункер тулганчы ук өскә менеп бункер тулды дигән сигнал бар иде безнең, шул флаг белән җилфердәтә башлыйдыр. Аны күреп килгәнче безнең бункер туладыр. Шундый хәйлә бар инде аның үзенә күрә. Лайфхаклар дип әйтәм. Хәзер алай эшлиләрдерме, юктырмы? Ул вакытта шушындый нине кулланадыр. Менә шушы ниндидер режиссерский алымнар куллана. Бу инде синең артист булып китүенә нәрсә сәбәп итте дигән сорауга җавап итеп тагы шуны әйтәсем килә. Башлангыч классларда әни класс җитәкчесе булганга күрә мине Казанга үзенең өлкән класслар белән театрларга йөртәдер. Максим Горький 13нче урамда урнашкан Камал театрында бу спектакльләр карыйдыр. Һәм анда беренче караган спектаклем, ул минем бу китапымда да язылган, Әлдермештән Әлмәндәр спектакле. Мин беренче класста укыйм. Шаккатты инде менә зал тулы тамашачыларны бер тын да чыгармыйча шулай сәхнәгә карап утыруларына. Миңа сәхнәдә барган вакыйгалар кызык түгел, тамашачыларның реакциясын күзәтәләрим. Алар я көлә башлыйлар, я тиктималдан кемдер кул чабыгыз дигәч алар кул чаба башлыйлар. Ахырда бөтенләй җылап утырулар инде мине шок хәленә китерде. Менә шушы серле профессия хезмәт ияләренең кем икәнлеген беләсе килеп, аларның нинди тылсымлы көче бар икән менә шушы бөтен зал тулы тамашачыларны кул чаптырга, җылатырга һәм көлдертергә дигән сорауларга җавапта мен әлеге профессияга килергә этәргеч булды инде. Бәлки шулайдыр дип уйлыйм. Ә менә ничәнче елда сез театр училищесына аяк бастыгыз? Без Хәким улы Сәлимҗанов белән Фәрит Рифкат улы Бикшантаев Казан дәүләт мәдәният институтында алар профессионал театр труппалары өчен артистлар һәм режиссерлар әзерли торган курс ачтылар. Мин ул вакытта параллель рәвештә Казан педагогия университетында география факультетында укыйдым. Чөнки педучилищены бетергәч безгә шундый әмер бирделәр. Кемдә кем турыдан-туры имтиханны пед университетка бирә, икенче курска эләгә дип инде. Мин шул беренче курсны укымыйча икенче курска эләгер өчен инде документларымны илтеп бирдем әлеге университетка. Ләкин күрәсең андагы уку без көн-төн укыйдык, чөнки беренче курста укымаганны да чыгартырга теләгәннәрдер безнең укытучылар. Ташлар җыеп, аларны чыкып, казынып, чүкечләр белән, балталар белән аларның сыйфатларын ирәнеп, тузан эчендә таш арасында көн-төн утырам. Бер вакыт шул тузан арасыннан афиша күренде миңа. Казан мәдәният институтына актерлык хезмәтенә җыялар дигән инде. Мен әйтәм, мондый тузанны түгел бит инде. Бу минем бит инде монда подсознаниемда утыра барыйм әле дип, мин шушы рюкзагымны, ташларымны, ниләремне чүпчиләгенә ташладым да, китем. Анда баргач, без тегендә көндез генә утырадырык ташлар белән шокында. Монда көн-төн театрда ятабыз. Кулислар тузарына төренеп, чөнки безнең уку бик тыгыз графикта барды. Без беренче эксперименталь курс идек. Әгәр дә безнең курс әйбәт итеп укыса, әлеге университетка бирәләр менә шушындый тулы хукуклы факультет ачарга. Шуңа күрә без иртә белән торабыз. Туру дигән сүз юк инде, без жакламыйдык инде. 7дән безнең уже репетициялар, кич белән показга күрсәтә торган, 8гә хәтле, 9гә хәтле аннан китәдер институтка. Анда беренче, икенче парда без була
ятып йоклыйдырык. Аннан соң инде театрга яңадан кайтабыз мастерство укырга. Анда күрсәтәбез иртә белән ясалганнарны кичке 6-дан 9-га хәтле һәм 9-дан 10-га хәтле безнең менә шушы күрсәткән әйберләргә разбор һәм безнең 3 сәгать шушы йокыга Менә шундый каладыр. күңелле студент тормышы булган инде бу. Галәмәт булды инде. Һәм менә 95 елда, 1995 елдан Фәниз Җиһанша инде данлы Камал театры артисты. Ничек горурлана ул бу исем белән, ничек ярата ул театрны, сәхнәне дип яза сезнең турыда Татарстанның халык артисты Луар апа Шакирҗанова. Чынлап та Камал театры сәхнәсендә сез 5 дистәдән артык берсеннән-берсе үзенчәлекле кабатланмас рольләр тудырдыгыз. Һәм чынлап та аларны караган саен карыйсы килеп тора. Менә бу рольләрне тудырырга сезне нәрсә илһамландыра, Фәнис абый? Ну, беренчедән безнең бу профессия ул конвейер кебек инде. Чөнки менә ипи пешерүченең алдына ничек он килеп төшә, суы, чүпрәсе, безнең дә шулай ук менә әмер чыга. Шуннан соң авторның текстлары һәм режиссер кулына килеп керәбез. Ахырда без менә халыкка тиешле, яраклы, үзебез теләгән продуктны эшләп чыгарга тиешбез. Марсель Хәким улы Сәлимҗанов әйтәдер, артистның бөтен максаты кичке сәгать 7-дә пәрдә ачылып китүгә корылган булырга тиеш. Бернинди авыру да, бернинди ай билем сызлый, күзем авырта, борным тыгылган, андый нәрсәләр юк. Безнең күп артистлар һәм бездә генә түгел, гомумән шулай ул 40 температура белән дә чыкканнары бар. Һәм сәхнәнең аның әле тагы шундый алга китеп булса да әйтәм инде. Давалый торган үзенчәлеге бар. Өлкән артистларның әйткәннәренә ышанмыйдыр. Теге тотлыга торган артистлар бар бит инде беләбез, сәхнәгә чыккач тотлыкмыйлар, сөйләшәләр. Шуннан безнең Гауһар апалар, өлкән буыннар, алар аксап йөри торган булганнар, артурызлар булган. Артистлар сөйләр, бу ничек инде сәхнәгә чыгып уйнар икән дип сәхнә артында көтеп тора, аңгырашып. Сәхнәгә чыга бөтенләй башка кеше. Менә шушы тылсымны тудырыр өчен без бөтен кешебезне куябыз. Һәм монда теге илһам кайчан килә икән дип көтеп ятып, ул ролеңне уздырып та җибәргә мөмкинсең. Шуңа күрә безнең күбрәк эш корылган репетициядан соң күзәтүләргә, аралашуга, кинолар карыйбыз, башка спектакльләрне карыйбыз, киләләр безгә, үзебез дә барабыз. Һәм шундагы күзәтүләр алар монда баш сандыгына салына, үзеннән үзе теге илһамның и хәрефе пәйда булуга, алар шуннан актарып чыгаралар һәм кулланырга сәбәп кенә кирәк. Һәм менә шушы сәбәпләр инде ул рольләр. Менә шул рольләргә туры килсәң, әйтәләр инде бу рольне бигрәк килештереп уйный, я бигрәк туры килми инде бу рольгә дип. Менә шул килештергән рольгә күрәсен синең багажың күбрәк җыелган була һәм чыгарга да ярдәм итә. Фәнис абый, сезнең чынлап та бик хисап рольләрегез, менә без әйдәгез шушы урында тукталып, Зөлфәт абый Хәкимнең әсәренә язылган Бармы ришвәттән дәва спектакльнән бер изеп карап китик әле. Әйдәгез. Взятканы тағы да күбрәк ала башлаганнар. Бу очраклы хәлдер инде. Шулай да составын бик әйбәтләп тикшерделәр. Ришвәтчелеккә каршы бернинди дә катнашы юк. Бары тик кысасыны гына китерә торган дару диделәр. Менә шулай. Ришвәтчелеккә кизәнгән килеш син Мәскәүдән исән сау кайтып җиттең, Карале. Үзем дә шаккатым. Менә бу коттедж белән машинаны нишләтәбез, Ничек нишләтәбез инде? Син монда яшисеңдер, монда. Юк, кирәкми. Миңа бит синең белән өйләнешкәннән бирле әнә теге иске йортымнан да иң кадерлесе юк. Кирәкми. Руфия, син үз акылыңдамы соң? Мин нәрсә? Җәй буе агач башында юкка гына утырдым менә. Хасуси милек итеп язылган. Машинада синең исемдә. Ришвәт? Шулай булгач, шапарт кына, тыныч кына яши. Юк, бу ришвәт. Ничек ришвәт булсын? Райондагы бөтен юлларга асфальт, бөтен авылларга асфальт салдырдым моны нәрсә? Ришвәт. Бөтен райондагы һәр авылның мәктәбенә ремонт ясаттырып чыктым. Ришвәт. Китапханәңә ilk ес китап кайтарттым моны нәрсә? Карале. Без тагын ришвәтчелеккә каршы көрәшәчәкбезме соң? Әлбәттә көрәшәчәкбез. Безнең бит әле армиядән кайтмаган малаебыз бар. Аны да бик әйбәт җиңгәшкә урнаштырырга кирәк булачак. Руфия! Минем башыма тагы бер идея килде бит әле. Нинди идея? Менә бу коттеджның соңгы катында лаборатория төзәчәкмен. Нинди лаборатория?
Турия! Мен барыбер ришвәтчелеккә каршы препаратны уйлап чыгарга тиешмен. Ул препаратны эчкән кеше взяткадан паралич сугып үләргә тиеш. Сабай менә сез белән сөйләшү шулкадәр тиз бара. Кинода без сезне киң клачлы артист дип әйттек, менә театр турында сөйләштек. Сез бит әле бик күп тамашачыларыбызга кинолары аша да бик яхшы таныш, без сезне шуннан яратып өлгердек. Менә чынлап та күп артистларны инде театр артистларын ясалмалыкта гаеплиләр, әгәр алар кинода уйный башласалар. Ә сездә ул берничек тә күренми. Ул үзеннән үзе шулай килеп чыгадыр, безнең камера белән үзара заими мәхәббәт дип әйтәм инде аны. Күп очракта теге мин камера алдында торганымдан там бары тик менә шушы үзеңгә генә кайтырга һәм тормыштагы кебек кенә дәвам итәргә кирәк. Аның шундый гына инде кичкенә генә секреты. Зажимнардан котылыр өчен мин аның өчен инде курслар уздым, күрәсең аның да файдасы бардыр дип уйлыйм. Менә беләсезме, хәзер без тукталып, вакыт әйтәм бит бик тиз бара. Сезнең бер кинодан үзегезне дә карап китик әле. Октябрьне генә карыйбыз менә. Бик тагы карыйк. Минем бик күп рольләрем бар. Театр рольләре дә карыйк инде. Тиз үтте бит. Шул әйдәгез карап китик шул сериалны. Әле тагын бер яңалыгым бар сезгә. Кара әле. Кызыбызның килмичә торуы ничек әйбәт булды. Гел яңалыклар гына тыңлап утырабыз хәзер. Нинди яңалык? Рафаэль фатирында үзе генә яши һәм ул миңа бергә яшәргә тәкъдим ясады. Өйләнешмәгән килешме? Никахсызмы кызым? Юк, кызым, никахсыз ярамый. Аннан соң никахны укытабыз диде. Юк, кызым, башта никах укытабыз, аннан соң бергә яшисез. Әти, Көтелмәгәнрәк нәрсә булып чыкты бит әле, кызым. Безне дә аңларга тырыш инде. Ничек инде бердән бер кызыбызны ят белмәгән кешегә биреп җибәрик ди. шулай булып чыгар дип уйлаган идем аны. Әти, әни, мин сезне бик аңлыйм. Ләкин бу мәсьәләне мин үзем хәл итәм, ярыймы? Юк, башта бит инде егет килеп, менә кызның әти-әнисеннән рөхсәт сорарга тиештер. Башта сезнең белән үзем сөйләшәм, аннары таныштырырмын дидем. Әтисе, борчылма инде. Башта күрик җегетне, нинди икән. Әйе. Сез барысын да беләсез инде. Ә син барысын да үзең хәл итәсең. Шулай булгач монда килеп сөйләп тә тормасаң буладыр әйе. Юк инде, әти, булмый. Дөрес әйтмисең. Мин үземчә яшәргә телим, ләкин миңа сезнең фикерегез бик кирәк. Сез бит минем иң якын кешеләрем. Фәнис Җиһанша Татарстанның мәдәният, сәнгать киңлегендә үз урынын тапкан кабатланмас шәхес. Гомерегезнең иң матур вакытында нинди уйлар белән яшисез? Һәм гомумән сезнең тормыш фәлсәфәгезне ишетәсебез килә, Фәнис абый. Мин бары хөрмәтле тамашачыларыбызга гына әйтәсем килә, яраткан кешегезгә, яраткан эшегезгә хыянәт итмәгез. Тормышның кадерен, тәмен белеп яшәрсен, шушы мәхәббәттән мәхрүм итмәгез үзегезне. Чынлап та әгәр дә без күзебезне җирдән әз генә күтәрсәк, үзебезне чолгап алган бик күп матурлыкларны күрергә мөмкинбез. Менә нинди шиләр кыз утыра. Карап сокланырга кирәк. Шушы соклануларыгыз алар үзегезгә дә мәхәббәт белән кире әйләнеп кайтачак. Һәм минем шушы эшегезгә тугры булып калуыгыз дигән әлеге гыйбарә ул театр артистларына да бик кагыла. Чөнки сәхнә бер кайчан да хыянәтне яратмый. Син үзеңне шушы профессиягә биргәнсең икән, шушы профессиягә кагылышлы булган аның радиосы да, телевидениесе да, очрашуы да, аралашуы да, һәм әлбәттә инде сәхнәгә чыгып уйнауы да сине бер бөтен итеп тота. Менә шушы бер бөтенлекне югалтмыйча саклагыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Яратуыгыз өчен чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бүген иртәгезне без белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә шулар иде. Мин Айза Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз. Исән-имин булыгыз.